Kızganmağız meni, kızganmağız. Özüm sayladım men yazmışını. Qargışlı mı ol, elle sağışlı mı? Yarattım men dostlar durmuşunu. Mene bir xat benim ihtibarımni ayırışa jalb etdi. Hem bir olaydan men ana sina o'qib ketesim kelar. Konsert aldından hatırlayayım kızga karşımda basıp bulaydı. Men Manhattan uğramında ay bulbulun şırına Afro-Amerikalılarına beyittim doktor şarip camayı gülümseydir andı. Kaynap durgan İrek meydanında Tatarstan'ın müstakilliği için can atıp yalqınlı шығышлар yazdı. Hem mene şuşa irekке susagan halkını көңілін ruhlandыра. Туган телне жырлап, ана телебезне алылап, кадерләп яшәргә өнди. Көч куәте ташып торган артист өчен зур сәхнәдән аерылу. Дөресен генә әйткәндә, ул үлем белән бер инде. Мана урамга куып чыгарылган сукбай хәле белән генә чагыштырып була торгандыр. Әмма бер кашанда сынмады, сагылмады. Ул сәясәт турында сөйләргә мин иң башта ук андый планга да кертмәдем мин аны. Чөнки ул айрым бер зур сәхифә ул. Әгәр дә мин монда җырчыны да, сәясәтне дә бергә кушсам, безнең фильмны беренчедән мөселман фильмы фестиваленә да кертмәсләр иде. Име? Аны миннән сөйләтмәсләр дә иде. Беләсезме? Ансы да бар. Мин аны бу фильмда җырчы буларак, уникаль җырчы буларак, уникаль тавышлы, классик, эстрада, халык җырларын башкара белә торган, име? Матур татар хатын кызы иттереп күрәсем килде. Ул аннан соң менә ул сәясәт белән бик йөргәндә мин дөресен генә уйлыйдым, нигә кирәк Вафир апага бу? Үзенең музыкаль театрын ачсын иде. Шушы ниләрдән файдаланып, барыбер теге перестройкадан соң бит ничектер бераз җиңеләйде тормышыбыз кебек, име? Үзе консерваторияда укытыр иде. Музыкаль театр, менә безнең бүгенге көндә музыкаль театрыбыз юк татарның, име? Ул аны бик шәп итеп оештыра белә иде. И бик шәп итеп ул аны оештыра иде. Үзе җырлар иде, үзе режиссер булыр иде, үзе сценарийлар яза иде. Аның концертлары да театр иде. Ул булай гына түгел иде концертлар аның. Чыктым да, баянда җырладым да, юк, ул аның бер театры иде. Әнием белән горурланам. Ул фильм Вафирә дигән шундый матур фестивальгә чыккан бик зур рәхмәт Разалия апага да, съемочный группага да. Тулы мәгънәдә 15 минутта гына күрсәтеп булмый бит инде аны. Аны бит ул гомерен биргән. Мин күбрәк әниемне күрсәтер идем. Фильм бит Вафирә дип атала.